Агачлар сап-сары. Матур көз килде. Кояш җәйге кебек кыздыра. Хатын-кызлар тагын чишенеп ташлады. Чебен халкы да ду килә. Гайрәтле тавыш чыгарып, бу җаннар оча. Яңадан яз килде, бөҗәкләргә яңарыш килде дип дулыйлар чебеннәр. Алданмагыз, диде карт чебен, бу вакытлыча гына. Син чебен халкының дошманы дип, ул карт чебенне ботарлап ташладылар. Озак та узмады, салкын көзге яңгырлар башланды. Катырып җибәрде. Чебен халкы катып үлеп бетте. Картлар сүзендә хикмәт бар ди шул. Татар халык мәкале дә. Былбыл моңлы җыры белән дан ала, даны тирә-якка тарала. Шул турыда көнче карга ишетә. Исе китә, төсе китә, хәле бетә, тыны куырыла, нервылары кабара, чәчләре дә агара. Нишләргә белми, кызарына, бүртенә, койрыгына ут капкан кебек итенә. Кыш-кортларны җыеп тузына, кычкырына, фаш итүче булып кылана. Былбыл, ә, вот хайван, вот надан, бирсен имеш концерт, алсан имеш дан. Юк, моңа мин юл куймам, талантаның черки күзе кебек кенә, ә тавышы чебен керфегедәй нәзек өзек кенә. Нигә ул җырчы санала? Нигә ул дан ала? Нигә мин түгел? Минем тавышым җуан, үзем пәһлеван. Пәһлеваннарның да иң дәве, ә ул минем янымда кигәвен. Тартай кушыла. Дөрес сөйлисең, карга. Мешает итә ул безгә, мастерларга. Мин аны үзем сугып егасым килә, бугазына бастырып тыгасым килә. Җырының атасы-анасы юк, белмисең кайда баш, кайда койрык. Әтәч кебек кенә сайрап тора, минем саруны кайната, эчне пошыра, бөтен җиргә халтура тутыра. Йөрмәсен монда былбыл, куарга, мешать итмәсен безгә, мастерларга. Дөрес бит, карга. Саескан тыңлап тора да, кинәт борыла да, ут җибәргән кебек тирә-якка коткы тарата, колактан колакка. Былбылның эше харап имеш, ул үзе карак имеш, сыерчыкның җырын урлаган имеш, җыр дигәне такмак имеш, тавышы да үзенеке түгел, ул гел тургай тавышы белән җырлаган имеш. Үзе күктән туган имеш, Шәүкә килене белән никахсыз торган имеш, ул Дон Жуан имеш, песнәк кызын өч тапкыр алдаган имеш, ул гына да түгел ди, әллә ниләр эшләгән ди, бөркетнең әбисен көчләгән ди. Былбылга авыр, әлбәттә, уйдырма сүзләр ишетүе, гайбәтчеләр белән эш итүе. Нишләргә соң аңа? Нинди юл сайларга? Файдасыз бәхәскәме керергә? Юк. Төкерергә һәм рәхәтләнеп сайрарга.